Исәмсез, сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Геройлар безнең арада. Мәктәбебездә укучыларга патриотик тәрбия бирү, ватанпәрвәрлек хисләрен үстерү өстендә актив эш алып барабыз. Мәшкәрә мәктәбендә хәрби белән очрашу узды. Ремонт эшләре дәвам итә. Кроватлар безнең тук уровне, алар көйләнәләр. Йогышлы авырулар бүлегендә нинди үзгәрешләр булды? Иң зур терәк. Пускай у деда стоит там. Храним. Не трогать его вообще. Әтиле уллы яңа Кайнсар авылында яшәүчеләр батырлык орденына лаек булдылар. Вакытында сакланырга кирәк. Проявляется как водобоязнь, светобоязнь. Кукмарада хайваннарда котыру чиренә каршы вакцина ясату эше башланды. Авылда калырга теләдек. Сыерлар тутабыз, үгезләр, бузаулар, тона бузаулар. Ни өчен Сәфиуллиннар гаиләсе ферма ачарга карар кылган? Бер кешедә урын алган батырлык һәм көч. 5-й позывнойлы хәрби туган ягына кайтып, үзе белем алган мәктәпкә очрашуга килде. Батырлык дәресендә ул махсус хәрби операция вакытында булган вакыйгалар белән уртаклашты. Бик дулкынландыргыч иде. Кайсы бер урыннарда җылыйсы да килә, күңелдә тула. Махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләр мәшкәрә мәктәбенең көтеп алынган кунаклары. Солдатлар үзләре дә әлеге очрашуларга теләп киләләр. Мондый батырлык дәресләрендә балалар безнең геройларның батырлыклары белән якынрак таныша алалар. Алар белән очрашу безнең балаларыбызга зур шатлык. Менә бүген дә безнең мәктәбебездә матур һәм зур очрашу, контракт буенча махсус хәрби операциядә катнашучы авылдашыбыз бездә кунакта. 5-й позывнойлы хәрби бүгенге көндә юлда. Белеме буенча ул фельдшер. Махсус хәрби операциягә контракт төзеп бу елның башында киткән. Контрактник булып китәм дип биргән идем. Әти белән әзгенә тотып тордылар. Беренче ярдәм күрсәтү, әйбер солдатларны өйрәтү, ничек үзеңә беренче ярдәм күрсәтергә, достаңа беренче ярдәмне ничек күрсәтергә, бәйләргә, ошкылыклар куярга. Башта өйрәтәбез, аннан соң инде үзебез эшлибез. Очрашу барышында хәрби укучыларга үзенең тормыш юлы, ни өчен әлеге адымга баруы хакында сөйләде. Укучыларның барысы өчен дә аның белән очрашу файдалы булды. Әти-әни без янында тынычлап яшибез. Әлдә бик куркыныч сугыш бара. Моны аңлар өчен бу очрашулар бик кирәк дип булдырылганча хәрбиләр безгә булышырга тырышабыз. Узган кыйлында билендәшемнәр ясадык. Бу кыйлында да шушы эшебезне дәвам итәбез. Бу вакыйга хәрбиләргә аларның кыюлыгына карата хөрмәтне арттырырга кирәк булуын тагын бер кат исбатлады. Һәм бүгенге көндә туган җирләреннән читтә булучыларны онытырга ярамый. Хәзер алар бигрәк тә ярдәмгә мохтаҗ. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Яңартылган заманча бина Кукмара районында Үзәк район хастаханәсенең йогышлы авырулар бүлегендә ремонт эшләре дәвам итә. Эшләр сәламәтлек саклауның беренче звеносының модернизацияләү программасы буенча алып барыла. Бunda куйды һәр бер сандашник. Ул индивидуаль үзе яндырыла төнлә. И монда безнең барны кнопка вызовы персонала. Бу Кукмара Үзәк район хастаханәсенең йогышлы авырулар бүлегендә булган бердән-бер үзгәрешләр генә түгел. Монда ремонт быел апрель аенда башланган. Эшләр сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләү программасы буенча алып барыла. Заходы раковина корылган. И получается безнең смесителләр монда сенсорный. Бесконтактный буенда и безнең корылган инде монда тәнләр. Йогышлы авырулар бүлегендә 6 бокс каралган. Шуларның икесе аз хәрәкәтләнүче гражданнар өчен. Һәр бүлмә исә тапшыру боксы белән җиһазландырылган. Рабочий персонал будет передавать пищу. Персонал ризыкны пациентка тапшырачак, шуннан соң ишекне ябып куялар. Икенче яктан пациент ризыкны алачак. Бу контактсыз ысул булып санала. Монда шулай ук медицина персоналының хезмәт шартлары да яхшыртылган. Зиләрә Әхмәтҗанова бу вазифада 10 елдан артык эшли. Йогышлы авырулар бүлегендә ремонт буласын белгәч шатланган. Монда барысы да инде үзгәргән ди. Много здесь нового для меня, это, конечно, это новинка кондиционер. Биредә минем өчен күп яңалыклар бар. Кабинетларда хәзер кондиционер куелган, караватлар да функциональ. Минемчә пациентларга булар барысы да уңайлы, бик яхшы булар. Йогышлы авырулар бүлегендә ремонттан соң барлык үзгәрешләр пациентлар өчен дә, медицина персоналы өчен дә куркынычсызрак, нәтиҗәлерәк мөхит булдырырга ярдәм итәчәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Бу вакыйга ана мәхәббәтенең гаҗәеп көче, ныклыгы һәм батыр булуы турында. Светлана Сайфиева авыр югалтудан соң да сынмаган хатын-кызның ачык үрнәге. Хәзер ул махсус хәрби операция зонасында булган ул өчен зур терәк булып тора. Все время здесь смотрим. Внук тоже все время деда сначала, все время деда ждал. Светлана Сайфиева тумышы белән яңа Кайынсар авылыннан. Булачак ире Владимир белән ул күптән таныш булган. Алар бер класста укыганнар. Соңрак инде өйләнешәләр һәм 3 бала тәрбияләп үстерәләр. 2 ел элек Владимир Сайфиев махсус хәрби операция зонасына китә. Он в колхозе работал трактористом. Ул колхозда эшли иде. Төшке ашка кайткач, мин аңа приказны күрсәттем. Шуннан соң аңа 21 сентябрьдә чакыру килде. Ул пулеметчик иде. Светлана һәр вакыт сөйгәненнән яхшы хәбәрләр көткән, ләкин узган елның октябрь аенда аңа начар хәбәр җиткерәләр. Ире хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Аның истәлегенә өйдә хәрбинең фотосурәтләре һәм шәхси әйберләре саклана торган махсус почмак булдырганнар. Часы сами купили. Бу сәгатьне махсус сатып алдык. Аннан соң үзенә диеп посылка белән җибәрдек. Һәлак булганнан соң сәгатьне дуслары табып, волонтерлар артыннан биреп җибәрделәр. Хәзер Светлана улы өчен төп терәк булып тора. Станислав Абрамов әтисе артыннан узган ел алгы сызыкка китә. Хәрби хезмәт үтәү өчен контракт төзи. Я уже сказала ему, зачем? Мама, надо и все. Аның китәсен белгәч, иң элек каршы килдем. Ләкин ул гел барам дип торды. Әти шунда, димәк мин дә анда кирәк диде. Светлананың улы Станислав батырлык ордены дәүләт бүләгенә лаек булган. Ире Владимир да вафат булганнан соң шундый ук орден белән бүләкләнгән. Сайфиевлар гаиләсе яклаучылары белән горурланалар һәм алар турында бер кайчан да онытмыйлар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Йорт хайваннарына вакцинацияны вакытында ясатырга кирәк. Кукмарада шәһәрнең ветеринария хезмәткәрләре котыру авыруына каршы вакцинация ясауны оештырдылар. Бу чара бер елга берничә тапкыр уздырыла. Район халкы моңа ничек карый, алар үз йортларында хайваннарына вакцина ясатырга әзерме? Тулырак безнең язмада сөйләрбез. Это опасно очень для человека. В 99% случаев это смертельное заболевание. Ветеринарлар әйтүенчә, вакцинация кешеләрнең йортларының ишек алдында ук уза. Белгечләр махсус машинада киләләр. Мондый алым хайваннар өчен стрессны киметергә һәм хуҗалар өчен дә вакцинация процессын җиңеләйтергә мөмкинлек бирә. Это очень опасное заболевание. Бу бик куркыныч авыру. Шуңа күрә хайванга вакытында прививка ясатырга кирәк. Бушлай да түләүле дә вакциналар бар. Прививкаларны 3 айлык яшьтән ясыйбыз. Ирина Сабанаева 3 елдан артык бу мәченең хуҗасы. Аны һәр вакыт үй шартларында тәрбияләп тора икән. Котырудан вакцинация ясату турында да онытмый. Очень удобно, приезжают к нам. Бик уңайлы. Безгә ел саен ветеринарлар киләләр һәм прививкалар ясап китәләр. Әмма районда яшәүчеләрнең барысы да моны аңлап бетерми. Күпләр үз хайваннарына вакцина ясатырга теләми һәм күпчелек очракта баш тарта. Ветеринарлар мәче һәм эт сәламәтлегенә хөрмәт белән карауны сорыйлар. Һәм йорт хайваннары тешләгән очракта кичекмәстән медицина һәм ветеринария учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итәләр. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хәзерге дөньяда күп кешеләр зур шәһәрләргә китәргә тырыша, ләкин үз бәхетен авыл җирендә тапканнар да бар. Раниф белән Зөһрә Сафиуллиннар фермерлар гаиләсе. Ферма тоту авырмы? Чын фермерларга нәрсә белергә кирәк? Бу сорауларга җавапларны безнең шур командасы да эзләде. Сафиуллинар гаиләсе үз фермаларын 15 ел элек ачарга карар кылган. Башта алар 100 баш терлек асрарга теләгән. Шуңа күрә гаилә фермасын үстерүгә юнәлдерелгән грантта катнашканнар. Сафиуллинар җиңеп, соңрак үз көчләре белән терлекләр санын 240-ка җиткергәннәр. Төрле вакытлар булды, бик авыр вакытлар да булды. Менә хәзер инде Аллага шөкер, бөтен техник базабызны яңарттык, бөтен техникаларыбыз практически ир-яңа. Менә 2022-2024 ел эчендә без 47 миллионлык яңа техника алдык. Хәзер гаилә башлыгы кукуруз җыю белән мәшгуль. Аларның бүгенге көндә 500 гектар чәчүлек җирләре бар. Быел 3000 тонна карма әзерләдек. Ул карма эчендә инде безнең кукуруз, нары пишән, атналитка дибез инде люцернадан, аннары орпа, будай, сулы, борчак кушып, эшләттереп синаж әзерләдек. Алар булды безнең 3000 тонна. Дан артыграк булды инде.
Ранифның хатыны Зөхрә Сафиуллина үзләренең фермаларында ветеринар. Bir көндә алар хуҗалыкта 3 тоннадан артык сөт алалар. Biz her bir sırdan Allah'a tapşırıp 25, 26, 27 litre alabız. Var şunday sırlar özümüzün племенный olmasa da var 30 artık bile. Основной 99% племенной таналар галштизированный. Өткен yılı Налинскийдан алдык 25 племенный тана. Фермерлар гаиләсе туган авыллары турында да онытмыйлар. Алар көчләреннән килгәнчә ярдәм итәргә тырышалар. Чишмәне төзекләндергәннәр һәм зират каршына мемориал урнаштырганнар. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.